Хат. 35 yıl элек әнкәй язган хатны, кулъязмаларымны барлаганда таптым, укып чыктым. Тыңга гүя ялкын капты. Һәр хәрефтән әнкәм мәхәббәте бакты. Якларым буйлап кайнар яшем акты. Күбәләкләр булып, күк киңлеге тулып, әнкәйлешер кайтты. Йөрәк дөп-дөп какты. Яңа яссылыкта ачтым әнкәм хатын, бизмәннәргә салып үлчәп булмый хакын. Миндә дә ваемсызлык һәрбер баладагы. Иләс күңелемдә йөргән даладамы? Хатлар сәяк яздым, соңлап җаным каный. Уянулы язның үкенече камый, бүген җавап язсам кем тапшырыр аны? Күкләр хозурында әнкәемнең җаны. Бәхет, тәүфыйк теләп, рухы дәшеп тора, баскан юлларыма нур үләшеп тора. Артка, алга карыйм, башны бора-бора. Миннән тәүбә көтеп, вакыт ашыктыра. 35 yıl элек әнкәй язган хатта искәртелгән иде миңа шушы хакта.